Эфирда гимназия аңлары. Сезнең белән бүген мин Айзилә Шәймөхәммәтова булам. Ямлы җәй үтеп китте. Инде алтын көзгә аяк басабыз. Көзнең беренче көне ул белем бәйрәме. Илнең барлык укучылары да кулларына чәчәк бәйләме тотып, шат күңел белән яңа уку елын башлап җибәрер өчен мәктәп бусагасына аяк бастылар. Безнең гимназиябездә үз балаларын бик зарыгып, матур итеп каршы алды. Укучылар да буш килмәгән, яраткан мәктәпләрен, укытучыларын күңелле җырлар, дәртле биюләр, мәгънәле шигырьләргә күмделәр. Көмеш кыңгырау өчен мәктәпләргә рәхим, әйдә, яңа уку елы. Шулай итеп, яңа 2014-2015 уку елын башладык. Уңышлар сезгә, гимназиялеләр! Әйе, 1 сентябрь белем көне. Бар мәктәпләрдә дә бәйрәм ителә. 2004 елда Беслан шәһәренең 1-нче мәктәбендә дә шат күңелле, көләч йөзле укучылар мәктәпкә бәйрәмгә җыела. Сезнең кебек бәхетле укучыларга җитештереп торган магистратура тапканнар мәктәпкә килгәннәр. Көтеп калган бәйрәм башланып китә. Ә аннары ямьсез, куркыныч 3 көн. 3 сентябрь көнне гимназиядә сыйныф сәгатьләре 1 минут тынлык белән башланып китте. Бу сәгать Беслан трагедиясына багышланды. 14 сентябрь көнне Татарстанда сайлаулар үтә, ә 12 сентябрьдә шундый ук сайлаулар безнең гимназиядә узды. 2014 уку елыннан башлап гимназиядә үзенең президенты булачак. Президент бик җаваплы кеше. Дөресрәге укучы. Чөнки бөтен мәктәп тормышы аның кулында. 3 кандидат сайланды: Габдрахимова Лилия, Газизова Сөмбел һәм Гумерова Аделя. 2 кандидат үзләренең бер проектын 2 көн эчендә чынга аштырып җитештеләр. Газизова Сөмбел йога оештырды, Габдрахимова Лилия укучыларның башлары әйбәт эшләсен өчен аларга биза таратты. Ә кем президент булып сайланганын сез киләсе чыгарылышта белерсез. Нәзирә, син сайлауларына көтеп алдыңмы? Бу сайлаулар минем өчен бик кинәт булды, мин көтмәгән идем. Ничек уйлыйсың, сайлаулардан соң безнең мәктәп тормышы үзгәрерме? Әлбәттә, безнең укучыларыбыз сәяси дөньяда үзләрен ничек тотарга өйрәнерләр дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур, Нәзирә. Сәлам, Шамил, син кайсы кандидат өчен тавыш бирдең? Я желаю, чтобы эта информация оставалась конфиденциальна. Яхшы. Киләсе сорау. Син бу президент сайлауларыннан, президент системасыннан нәрсәләр көтәсең? Я думаю, если у нас выберется реально хороший президент, то у нас в школе будет много изменений в лучшую сторону, я надеюсь. Реализуется много проектов, интересных проектов. Весьма позитивное ожидание у тебя. Ну, можно и так назвать. Спасибо большое, Шамиль. Леонид Рафаисович, без беләбез, сезнең бу президент системасы оештыруда өлешләрегез зур. Сез бу идея белән кайчаннан янып киясез? Монда кайткачның үзидарә системасы турында җыелышларда, рано җыйган җыелышларда сөйләшенде. Үзидарә системасының корылышы һәм инде эшчәнлеге ничек икәнлеген аңлашы бетермәгән очраклар күп диделәр. Шуңа күрә бер аңлаешлы, ачык һәм төзек үзидарә системасын кору теләге туды. Менә сентябрь башыннан, август ахырларыннан менә хәзер инде тормышка ашырга тырышып йөрибез. Бу идеяның тормышка ашуы инде ничә процентка билгеле? Менә дебатлар булды, беренче турлар узды инде президентның сайлауының һәм Алла берсә бүген сайлаулар узды, хәзер санау бара. Санаулардан соң президентыбыз билгеле булачак. Һәм инде бу бер яктан эшнең күп өлеше бетте дигән кебек булса, икенче яктан президент сайлаганнан соң да төп үзидарә системасын корып, аны эшләтеп җибәрергә дә кирәк. Шул ук министрлыкларны җайлап, шул министрлыкларны, шул ук башка юнәлешләрен дә әйбәтләп хуплатып, эшләтеп тә җибәрергә кирәк. Бер ярты өлеше беткәндер, шулай дип караганда, 50% әйтергә була торгандыр инде. Рәхмәт бик зур, Леонид Рафаисович. Шуның белән яңалыклар чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.